Жырлау кітапшыларының яңа сезонында сізді сәлемлей мен Фирдус Жамаев. Музыкаль шоуның икенче сезонында біз сізге яңалыклар һәм сюрпризлар алып келдік. Жырлау кіда катнашучылар саны теләүчеләр бик күп булганга, иң зирәк уенчы исемен алу өчен 3 түгел, 4 катнашучы тәкъдим кылачак. Алар белән якынрак танышып үтик. Беренче уенчыбыз Башкортстан якларыннан Гөлнара Хәбибуллина. Якынрак танышу өчен игътибар экраннарга. Гөлнара Хәбибуллина 1990 елның 11 декабрендә Башкортстанның Чыкмагыш бистәсе Иске Калмаш авылында туа. Әлеге вакытта балалар бакчасында тәрбияче булып эшли. Бала чагыннан ук җырчы булырга хыялланган. Яраткан шөгыле велосипедта йөрү. Үзен ачык кеше дип саный һәм җитешсезлекләрен күрми. Йолдыз булу өчен күпкә әзер. Бала чагында бакага операция ясаган өчен әле дә булса оят. Кумирлары Рөстәм Галиев, Фирдус Тимаев. Девизы кешегә кушканчы үзең эшлә, шулай яхшырак булыр. Гөлнара Хәбибуллина. Гөлнара, кәйфләр ничек? Кәйфләр әлбәттә бик яхшы. Башкортстаннан ничек килеп җиттең монда кадәр? Төнне автобуска утырып, син алып баручы булган белеп, бик шатланып килдем. Ай, рәхмәт, шундый күңелле. Башкортстанда ТМТV телеканалын карыйлармы? Карыйлар әлбәттә. Сез карыйсызмы? Ая. Сез карыйсызмы? Бер сезонда калдырганым юк. Ярар. Бакага операция ясауың турында туларак сөйләп кит әле. Бәләкәй шагымда бер 7 яшьлек булганмындыр инде. Яңгыр яуды да иттереп, кызлар белән чыгып, бакалар күп. Уйладык та инде, бер кыз тотты да без кулуарга бәләкәй генә таяк алып, тотып торып, мин ясамадым инде, но мин присутствовала инде. Син катнаштың? Катнаштым, ая. Жәлләмәдегез бу баканы? Жәлләмәдек, 3 мәртәбә сикеде дә үлде, аннан жәлләдем. Гөлнара Хәбибуллина. Икенче уенчыбыз Саба якларыннан Алимас Сафин. Якынрак танышу өчен игътибар экраннарга. Алимас Сафин 1994 елның 12 сентябрендә Саба районының Крәнне авылында туа. 8 яшеннән авыл сәхнәсендә җырлый башлый. Музыкаль белеме юк. Сәбәбе район үзәгеннән ерак яшәгәнгә музыка мәктәбенә йөри алмауда. 9 сыйныфны тәмамлагач Саба аграр күллиятенә механика бүлегенә укырга керә. Әлеге вакытта Казан шәһәрендә Audi машинасын сату үзәгендә эшли. Эшми, тартмый, кызлар белән йөрми. Якыннарын югалтудан, ялгыз калудан курка. Алимасның фикере буенча, йолдыз 1-2 ел түгел, озак еллар балкырга тиеш. Моның өчен көн-төн җиң сызганып эшләргә кирәк. Девизы яхшылык эшләдә, суга сал. Халык белмәсә, балык белер. Алимас Сафин. 8 яшьтән авыл сәхнәсендә җырлый башладым дисәң, беренче башкарган җырыңны хәтерлисең? Хәтерлим, Кәләпүш дигән җыры. Бер генә күпле җырлап үтәле, ничек ул? Уңган малай булганыга, үтәгәнегә барышыны, бүләк итте әтием бик матур кәләпүшене. Кәләпүшеме кәләпүш бизәгендә барайы, киеп куйсам сукыланалар, мин бит татар малайы. Ай, рәхмәт, күршәү бигәле. Сәхнә турында хыяллангач, никсең музыка югары йортларына укырга кермәдең? Мин инде бөтен кеше йолдыз булып танып бит инде ул. Мин механический бүлегенә кердем, Саба аграр күллиятенә, шунда шуны укып бетердем инде. Синең өчен йолдыз, менә кемнәр бүгенге көндә йолдызлар дип әйтик инде синең сүзең белән. Алар кичкенә вакытта белгәннәрме соң ул йолдыз буламы микән? Юк инде, тормыш ничек, кайсы җиргә кая җибәрә тормыш. Исемең синең бик үзенчәлекле Алимас. Исем нәрсәне аңлата беләсеңме үзеңнең исемеңне һәм каян кушканнар? Чыннан да мин менә беренче тапкыр ишетәм, бик матур исем. Исемне миңа бабай кушкан. Бабай, нәрсә аңлатканын эзләп караганым бар, табылмадым. Табылмадың? Юк. Ярар, табарсың әле үсем. Алимас Сафин. Üçüncü oyuncu bizga ko'shik Qozon kunagi Leysen Sayfulina.
Yakınırak tanışı için iktibar ekranlarga. Leysen Sayfulina Qozon qizi kevda tugul, 2 yuqori bilimi bor. Әлеге vaqtda buxgalter vazifasini boshqara. Bo'sh vaqtlarini do'stlari ham tug'anlari bilan o'tkara. 10 yoshdan jirlasa da muzikal bilimi yo'q. O'z zamonida anisini aytmishi uzun chashini kestirib qo'ydi. Elde bo'lsa shuning uchun uyat. Xiyoli tatarcha kinoda tishu. Hobbi jirlov, biyu, ssenariylar yozuv ham spektakllar qo'yu. Kumirlari Xaniya Farhi, Firdus Timayev, Ilmira Süleymanova, divize Ermen tugel, Tatarmin. Leysen Sayfulina. Şeşingni kestirge ne getirdi? Benim şeşim bek uzun idi mektepte okuganda. Şundan soň kay wagtda menen şun halde tarap bulmay, urip bulmay, eniga etmişeňne deveniden akşa sırap. Deveni akşa berip şeşimni kestirip qaytdım. Şoňa eni bir atna sileşmedi benim bilen. Sileşmedi. Özüň ökünesin misin? Ökünem, bek ökünem. Birgine sırav sırayım eli. Matur sırav da tugul indi de. Yigitin var mı? Sır bulup kalsın. Rahmet. Benim Türkimde ilemlegen yigitler köbeyi şoňa gana sıraganayım. Muzika, karate, mehabet niden başlandı? Ay, bek kızık başlandı o Firdus. 6-nчы sınıfta okuganda klastaşım Gülnaz muzika dersinde yuqaga ketken idi. Şundan soň okutuşu ruhsati bilen men onun için Min Çapayev abiyimni kinodan görüp bilem degan şirini Ayıp abi. o şirini jırlagaç mena muzika okutuşusu aytdı. Leysen muzika bilen beylep qaraly turmuşyňy digeç. Şu jırlybız indi. Siňa oňuşlar Leysen Sayfulina. 4-nчы oyunçumuz Ak Tanış yaklarından İldar Harisov. Yakınırak tanışı için iktibar ekranlarga. Ildar Harisov 1995 yılının 30 aprelinde Oqtanışda tuwa. Kichkinadan uk boshqa balalar arasında muzikal salati bilan ayrılıp turgan. 7-nчы sınıftan soň kadet internat maktabine oqurga kira, ham anda tınlı oyun qurallari orkestrında saksofonda oynay. 9-nчы sınıftan soň Qozon elektr ilm-ta texnikumuna oqurga kira, ham anda gitarda oynarga öyrene. Armiya saflarında da muzika bilan shug'ullanuvini davom etdi. Soldatlar turkumi uyushtirib, chig'ishlar yasay. Harbiy okrug boyunca festivalda qatnaşıp xizmatdashi bilan Grand Prix eta. Әлегәчә bu җиңү аның иң зур уңышы. Кумирлары Илназ Сафиуллин, Альберт Исмаил, Илназар девизы әтиәниләрне кадерләп, хөрмәттә яшәтергә кирәк. İldar Harisov. İldar, sen менен şunday bakadir yigit, lekin baribir de birer nerseden kurkasыңдыр bit, ser bulmasa ayt әле. Korkam, şol örmek kişilerden korkam. Nereden kurkasың? Örmek kişilerden. Ürmekmişten. Mene bütün bakadirlar şol ürmekmişten kurka indi. Yergen kızın var mı? Yergen kızım yok. Yergen kızın yok. Sen etmeden indi baribir eyme. Yigitin var mı? Umikenin yarar anları tanıştırman yakınarak. Bu turmuşta her birimizin hıyalı var. Sen nerse bilen hıyalanasın? Зур сахнага жырчы буларак чыгарга, өзүмдүн индир стилистиканы киртасым келет татарстырасына. Bek zor rahmet İldar Harisov. Birinci oyunni başlap jiberamiz. Aytib uzganımızca, tapşırımızda yana sezonda yangalıklarga boy. Birinci turumuzda birgina o'zgarish kiritildi. Odatda agar da siz jırlauga tapşırın qaragan bolsangiz, her bir oyuncuga key oynatıla. Siz onu tanırga tiyiş, ismini aytırga tiyiş, hem kim jırlaganını aytırga tiyiş. O vakitte biz bireyik 1 bal, hazır biz biremiz 10 bal. Bismillah etib başlap jiberamiz. Gülnara, sen hazır? Bizning indi DJ Ayon Ko'chabi geli. Eng tika, eng shab DJ'larimiz DJ Ayon. DJ Ayon, sen hazırmı? Haydi. Bismillah etib birinchi Gülnara sizdan boshlaymiz. Ketdik.
Yaşın değil mi? Lenar yaşın değil mi? Yok, Balatul. İlnaz Garipov yaratam bitti gitti. Senin sunduğu çalışır yüresini uzide. Niye şimdi sırama yaratan bitti gitti. Devam ederiz. Keyifini bitirmeyimiz. İkinci ki. Nişik? Elfin Akzamova. Aha. Elbette bir şarkı. İyi. Elfin Akzamov'u unutmadan. Efendim, konuşamamız. Gülnar'a devam ederiz. Oydar Galimov. Ha? Oydar Galimov. Aha. Cevap verdin. Aydar Galimov. Abaga şeşegi. Babalardan yufka barı sıramazsın. Nindiğin aramadı şeşe basara. Sin aşkman mine yuvadı. Yolların bağırı. Aferin. Konuşamamız. Alima sin hazır. Ey hazır. DJ Ayun hazır. Gittik. Dolbişik. Aha. İlnaz Safiyev. İlnaz Safiyev Dolbişik. İlnaz Seyfiyev. Dalbişik. Konuşamamız. Aferin konuşamamız. Dostum devam ederiz. Tilishinde tura indi. İna. Kim jırlay? Elvira Hammatova yaşlı sigen yarım. Düşlerime girsin, ünlerime girsin. Yaptık yaşım nur yanımda. Düşlerime girsin. Devam ederiz. Ünlerimde. Uftanma, salavat. Kar bulasam. Uşağan evi. Uşağan? Kor bulsam, Tamam, nerler yaz. bulsam buzulma. Minmenge bardayma, yanımda sil olsam. Oyununa devam ederiz konuşamamız. Leysen, sin hazır. Bittik. Hazır. Ayun, gittik. Salavat salkın şey. Salavat salkın şey. Konuşamamız. Sen yanında soğulan şeyler için. Devam ederiz.
Ландышың Мәджанова. Гел көчле булып бардым. Ничек? Гел көчле булып бардым, көчсез буласым килә. Буласым килә, сиңа. Ярыйсым килә. Сиңа ярыйсым килә, Ландышың Мәджанова. Бик зур рәхмәт. Дәвам итәбез. Мөнир Ахмаев, эх күрәле. Ничек? Эх күрәле. Кем җырлый? Кыз Мөнир Ахмаев. Мөнир Ахмаев, эх күрәле. Күрәле кызны дигәнем, ак-кара бардым я гөләшә. Ай нинди чибәр юкты сиңа тиләр, нурлы йөзең сөйләш. Әфәрин кушалабыз. Илдар, Hazır. син әзер? Әзер. Иң җиңел җырлар сиңа калды. Ышан миңа. Кем җырлый? Bu теге туганлар түгелме? Апалы, абайлы. Так, Шундый. шундый Булат Ага, Булат. Нигъматуллин. Якын кешен барын онытма. Якын дустың барың онытма. Киттек. Ağırlıklar girse durmuşta Yine şekine baksın bir gün uyar Yakın dostu barın unutma Әфәрин, дәвам итәбез. Бу җырны белмәү мөмкин түгел. Үпкәләсәң әйдә үпкәлә. Кем җырлыйсың? Моны хатын кызда җырлый, кешеләрдә Бер. яраталар. Хәния Фәрхи. Хәния Фәрхи үпкәләсәң әйдә үпкәлә. Дип кайгылар белән җүләмә. Сыңлап кына дигән зиян. Күз яшьләрем белә булып. Әфәрин, дәвам итәбез. Нара-нара-нана соңлама, онытмадым ничек киде нанам. Ярар инде. Инде югалма. Ну, И все, аңладым. Так, туган көн турында. Кемнең туган Көне бүген ярар инде әни юлама. Бер. Ике. Җырның исемен белмим, җырчының Эш. исемен белмим. Сәгыйть Ебашев, әниемнең туган көне. Әниемнең туган көне бүген ярар иде әни елама Онытмадым ничек иде онытын яр елмаялы сылама Әфәрин, күчәбез. Шулай итеп беренче турга нәтиҗә ясар вакыт җитте. Гөлнара Хәбибуллина, синең 20 балл. Алима Сафин 10 балл. Лейсен Сайфуллина 30 балл. Илдар Харисов 20 балл. Кичкенә генә рекламадан соң безне икенче тур көтә. Әлегә тапшыруыбызның төп спонсоры белән танышып үтик. Безнең спонсорыбыз Жужо рестораны. Ул Казанның уникаль ретро-площадкасы. Кич монда иң кызыгы башлана. Тыелгысыз уен-көлке, дискотека, тематик вечеринкалар һәм күңелгә хуш танышулар. Иң мөһиме тәмле эчемлек ашамлыклар. 24 сәгатьлек кайф Жужо барда. Корсын, беренче этаж. Күбрәк информацияны ВКонтакте официаль төркемендә, Instagram аккаунтында һәм Корсын сайтында карый аласыз.
яңаша булырга тиеш. Икенче турыбыз безнең бөтенләй үзгәрде. Катлауланды дисәк тә ялгышман. Экран сезгә 8 сорау бирәчәк. Алар арасында табышмаклар да бар, баш ваткычлар да бар, музыка белән бәйләнгән сораулар да бар. Сезгә уйлар өчен бары тик 30 секунд бирелә. Сез дөрес җавап бирергә тиеш. Кайсыгыз беренче кул күтәреп җавап бирә? 10 балл. Әгәр җавап бирә алмыйсыз икән, димәк, күчәбез икенче сорауга. Аңлашылды? Сез әзер? Әзер. Кул чабабыз дәртләндереп. Беренче сорауда ребус яшерелгән. Ребуслар шише беләсезме? Беләсезме? Беләбез. Алай булгач, компьютер дустым, беренче сорауны аш әле безгә. Беренче безнең беренче рәсемдә күл, икенче рәсемдә икмәк. Күлне алабыз, икмәкне ике хәрсенә алып атабыз, күлмәк була. Күлмәк әфәрин! Икенче сорау музыка темасы белән бәйле, игътибар экранга. Компьютер безгә икенче сорауны бирәле. Татар сәнгатендә опера, балет, музыкаль комедия кебек жанрларга нигез салган танылган композитор Зәңгәр Шәл, наемщик спектакльләреннән ки авторлары кем дигән? Салих Сайдашев. Салих Сайдашев! Әфәрин! Компьютер! Әйтегез сорау. Салих Сайдашев! Күл чабабыз! Дуслар, өченче сорау. Сез табышмаклар шише беләсездер дип ышанам. Өметләнәм. Беләсезме? Чөнки өченче сорау астында безнең табышмаклар яшерелгән. Компьютер өченче сорауны көтеп калабыз. Үзе түгәрәк, урыны түрдәрәк, эше тулы күзәнәк, эшкелтем дә тешкелтем, бар нәрсәдән дә кадерлерәк. Бәрәңге. Икмәк. Кычкырып! Әпи, икмәк. Әфәрин! Компьютерында язылган икмәк дөрес. Күл чабабыз! Хәзер сезнең экраннарга танылган клиптан кадр барлыкка киләчәк. Сез әлеге кадр кемнең клибыннан икәнен танырга кирәк булачак. Компьютер безгә нинди кадр бирерсең микән? Көтеп калабыз. Радик Юлдакшин яныңа агылам. Радик Юльякшин яныңа агылам гүзәлия һәм Радик Юльякшин. Афәрин, күчәбез. Алда бездә тагын бер музыкаль сорау көтә. Компьютер бирәле соравыңны. Аю йомшак. Әйе. Ай. Ай! Афәрин! Алда бездә тагын бер музыкаль сорау көтә. Компьютер бирәле соравыңны. Татарстан гимнының авторлары кем? Яхин түгел. Безнең Татарстан Яхин. Ага. Рөстәм Яхин. Рөстәм Яхин. Кие? Рөстәм Яхин кие. Һәм Рамазан Байтимиров сүзләр авторы. Күл чабабыз. Компьютер киләсе сорауны озак көттермә, әйдә бир. Минем ялгызымны ашамыйлар, әмма миннән башка татарга аш булмый. Шәк түгелме? Юк, Бәлеш түгел. аш. Тукмаш. Кычкырып, Тукмаш ашы. кычкыр әле. Тукмаш ашы. Тукмаш ашы! Һәм соңгы сорауда да безнең тагын бер клиптан кадр көтә. Компьютер бу юлы нинди кадр әзерләдең күрсәт әле? Мин әйтәм. Ага. Ләйсән Махмутова, люблю сине.
Лейса Махмутова Рушана Таташада Мәхәббәт. Мәхәббәт Бас Yok Мәхәббәт Мәхәббәт тамчылары. Иә Мәхәббәт тамшылары Тамчылары, әфәрин. Шулайтыр безнең икенче турыбыз ахырына якынлашты. Нәтиҗә ясап алабыз. Гөлнара Хәбибуллина 30 балл. Алима Сафин 10 балл. Лейсан Сайфуллина 20 балл. Илдар Харисов 15 балл. Нигә 15? Чөнки гимн Татарстан гимнын киен әйттең. Ки сүз авторын әйттең, сүзләр авторын әйтә алмадың. Шуңа күрә без сиңа 5 балл бирдек, 5-сен калдырдык компьютерга. Алкышлар! Дуслар, хәзер инде минем иң яраткан өлешемә, 3нче өлешкә килеп җиттек. Сез әзерләнеп килергә тиеш идегез иде. Иң яраткан җырыгызны танылган җырлар арасыннан Гөлнара, син әзерме? Әзер. Нинди җыр алып килдең? Эльвира Хайруллина репертуарынан Син барында. Рәхим ит, Эльвира Хайруллина репертуарыннан Син барында. Һәр кешенең
Aferin Gulşababız. Kompüter dostum. Eydele ko'rsatali bizga Gulnoraga necha ball berasan? 65 ball. Aferin. Devam edemiz. Alimaz dostum, sen nende jir alып kelding? Мен татар халық жыры алып келдім. Су бойынан кейін қайтып келеді оталар. Рахимет. Әйдә, компьютер сиңа ничә балл бирер микән?
рәхмәт. Компьютер күрсәтәл безгә. Алимас ничә бал җыйды? 82 бал. Күрҗәбез. Ләйсән, син әзер? Әзер. Нинди җыр алып килдең? Балачагым сукмакларын. Балачагым сукмаклары. Энҗе Шаймурзина. Энҗе Шаймурзина җырлавы башкаруындагы җыр Балачак сукмаклары. Әйдә, рәхмәт. Балачагым сукмакларын урап кайтасың килә. Аны бүскән пешәнлеккә җилә җыясың килә. Кочагында иркәләнеп ягылап китәсең килә. Мичтә төшкән кабатымнан авыз итәсең килә. Әнкәемнең кочагында иркәләнәсең килә. Кызын кара кызымнарын үресүдәсең килә. Әнкәемнең кочагында иркәләнәсең килә. Кызын кара кызымнарын үресүдәсең килә. Инеш буйларына төшеп тауда шуасың килә. Кечкенә кылынчык булып йөгереп кайтасың килә. Мәктәп елларына кайтып шаян буласың килә. Иңнәремә бишләр асы булып кайтасың килә. Авылыңның тауларында чана шуасың килә. Кызга хаты балачакка кайтып киләсең килә. Авылыңның тауларында чана шуасың килә. Кызга хаты балачакка кайтып киләсең килә. Балачакка бер якка кил әле. Әнкәемнең кочагында иркәләнәсең килә. Кызын кара кылымнарын үресүдәсең килә. Авылыңның тауларында чана шуасың килә. Кызга хаты балачакка кайтып киләсең килә. Әнкәемнең кочагында иркәләнәсең килә. Кызын кара кылымнарын үресүдәсең килә. Авылыңның тауларында чана шуасың килә. Кызга хаты балачакка кайтып киләсең килә. Кызга хаты балачакка кайтып киләсең килә. Кайтып киләсең килә. Ләйсән Сайфуллина. Хәзер барыбызда күрәчәкбез. Компьютер күпме бал бирер микән? 78 бал. Афәрин. 4-нче уенчыбыз Илдар. Нинди җыр алып килдең? Мен сине шундый сагындым. Ретро җыр. Җырмы? Алайса, миңа карагач, мен сені шундай сагындым дигәч, аптыраплар киттем. Җырның исеме Мен сені шундай сагындым, ретро җырларыбызның берсе. Әйдә, рәхмәт. Шундай сагындым, сизә
шундый сағындым Сезесім екен шуды Айны бұлтлар қапласа Табарсың екен юлды Қалса Қарама желлеріне Жар болып келіп кірірсің Настылы жүрегіме Сен де шулай сағына қалсаң Қарама желлеріне Жар болып келіп кірірсің Настылы жүрегіме Сен де шулай сағына қалсаң Қарама желлеріне Жар болып келіп кірірсің Настылы жүрегіме Сен де шулай сағына қалсаң Қарама желлеріне Жар болып келіп кірірсің Настылы жүрегіме Жар болып келіп кірірсің Настылы Aferin. İlder Garizov. Kompüter. Aytali bizga ko'pmi boljida İlder Garizov. 96 bal. İlder Garizov 96 bal. Qo'shamamiz. Барлық іс тургадан нәтиже ясап, Гүлнара Хабибуллина 115 балл. Алима Сафин 102 балл. Лейсан Сайфуллина 128 балл. Илдар Харисов 131 балл. Қазір достар, сіз бір-біргесін тауыш берге тиіш. Бір тауыш 10 балл. Бір-біргесін тауыш берге ярамай. Біздің қатнашушылар кім үшін кім тауыш бергенін рекламадан соң білербіз. Реклама алдынан біздің тіп спонсорларымыз білен танышып өтейік. Біздің спонсорымыз Жужу рестораны. Ол Казанның уникаль ретро-площадкасы. Кеш мұнда ең қызығы башана. Тойылғысыз ойын кілікке, дискотека, тематик вечеринкалар кем көңілге хуш танышулар. Ең мөхиме тәмлі ішімлік ашамлыклар. 24 сағатлік кайф Жужу барда. Корыстың бірінші этаж. Көбірек информацияны ВКонтакте официаль түркімінде Инстаграм аккаунтында һәм Корыстың сайтында көре аласыз. Dostlar, жырлау кытамшыруы ақырына якынлашты. Нәтиже ясарга вакыт. 4-нче, 3-нче, 2-нче, 1-нче урыннарны бирәбез. Сез әзерме? Әзерме, ишетмим? Әзер. Бер генә сорау сорыйм әле.
Менә миңа гел кызык. Сез ничек дип уйлыйсыз? Койсагыз беренче урынны алды. Ләйсән дип уйлыйсың? Мин дә шулай дип уйлыйм. Ага, Ләйсән. Син дә Ләйсән дип уйлыйсың, син? Мин дә Ләйсән дип уйлыйм. Юк, Илдар дип уйлыйм. Бик А. моңлы җырлады. Матур җырлады. Ну, ошамаска сез бит аның белән икәү биедегез. Конечно, мине ташып, Илдар белән биеде дә. Ярар. Мин белмим. Хәзер беләбез, әйтеп үтәм. 4-нче урынны алды. 112 балл җыеп Алима Сафи. 125 балл белән 3-нче урында Гөлнара Хәбибуллина. Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та. Ничек дип уйлыйсыз? Ләйсәнме, Илдармы? Ничек дип уйлыйсың? Бер, ике, өч. Икенче урында. Син ник миңа карамыйсың? Икенче урынны 128 балл белән Ләйсән Сайфуллина. 131 балл җыеп яңа сезонда җырлау тапшыруында беренче урынны алды Илдар Харисов. Безнең спонсорларыбыздан Ива Мебель сезгә шундый сертификат бүләк итә. Талдан ясалган нык һәм эксклюзив кул эшләнмәләре Ива Мебель фабрикасында. Ива Мебель экологик чиста продукт һәм кабатланмас дизайн. Фабрика адресы Балташ районы, Янгул авылы. Сиңа 5%, сиңа 10%, сиңа бушка. Һәм инде Илдар дустым, biz сиңа Жарлауки тапшыруыннан сертификат бүләк итәбез. Жарлауки музыкаль шоу җиңүчесенә Тим ТВ телеканалыннан махсус бүләк башкаручының җырын видеога төшереп телеканалда күрсәтү. Афәрин, без сине көтеп калабыз. Кушавигәле, афәрин. Хөрмәтле дуслар, сез дә безнең җырлау тапшыруында катнашасыгыз килә икән, экранда язылган электрон адреска үзегезнең аудио язмаларыгызны, видео язмаларыгызны һәм фотосурәтләрегезне җибәрегез. Мәгәй нәкъ сез минем янда, минем белән бергә җырлау тапшыруында катнашырсыз. Мин сезне көтеп калам. Һәм яңа сезонда яңа җыр, иске җырны яңартык. Әйдәгез бүләкләрне куябыз да һәм минем белән рәхәтләнеп, биеп кушылып җырлыйбыз. Киттек. Şeşkemdi yeğdim, nazlar yeğdim, gel mineki bularsan dedim. Yazmıştan yolguzmuş, şulay baratırmış, ayrılamız diyeş seni güldüm. Uzdu bir şeyler, attı güpmüş sular, yazmışlardan taşıp bulmadı. Buranlı günlerde, sarışlı dünlerde,
башлап җибәрдек матур әйтеп. Барыгызга да уңышлар, уңышлар, уңышлар. Китәм, дуслар, китәм.